Машина сыра 1 деген түн, әлбетте. Сағат бит 19:00. Олам шилек, багажниктан олам 5 литрлы шише. Хиш шо машинаның тасылым болса да ağızlara керек. Мен мұнда шынған яқты болыр деп ойламаған. Башта фильтрны сүтерге, аннарысын аккумуляторны бушатырга керек мұнда орында. Бұпа трубыкларынан нарысын бушатып антифризін ağızарға керек. Икенші еш мұнда коллекторны сүтіп алырга керек. Фильтрны алыштырасы, мұндер бұқ кесектері. Коллекторны жылдатырған бір шлангын тартып алып, шылардан бушатам әлігі. Әзігін алса да шындан кетсен әлі. Кірін-әкіріңіне шелекке шылай бушатырға жейінім. Да. Әне мен шылай тасыл ағызам. Нормально. Мен шылай ағызам. ГОСТ бойынша аңқарауы міне. Тасыл мұнда yok. Термостат буш. Нормально. Карбон. Bütün жанр традициялары бойынша bütün гайкалар сүтілді, бірсі сүтілмеді. Мына бұл собака, мына бұл падлы. Сүтілерге жиінмей, bütün қырылары индені емшейіп, түгерекленіп бітті. Хиш болмаса, bütün коллекторлары, шортлары білен бірге сүтемді олам. Падлы. Тәкі жеңді ме? Қарарлық түгел көркініш. Нешік шыны қапле қоп қарамай болалайды. Сүтшалар бұлай 1 деген күп көрін, ләкин біраз бүтін үстінде май бар нектір. Егерме 1-12 башын алдым. Бірінші цилиндрда көріне біраз қырылған қысқасы. 4-ші цилиндр шылай оқ бек ескетерлік түгел. Хон жоқ дерлік. 2-ші һәм 3-ші әліге көрінмей, аларны көрір үшін бұрырға керек. Ләкин бұлайға мөмен алғанда нашар деп те олмай һәм пішкеклер сәкілмей алай. Мен бүгін ағызыра тейшем тасолны. Ләкин бір қызып кеткеш, мен башында солдырып аттым. Шулай келіп шықты. Қазірге план шындырақ, башын шестартам. Мына бұл башын демінде үстін шестартам блокның. Һәм аны бірәнде шүпрәк белән қопларға керек. Иртәгәсе көнне бүтін сүткен әйберні кері жиясы була. Қабызып та қарайсы була, һич шексіз. Иртәгә мен бұл әйберні инде эшләп бетереп, инде машина әзер булырга тиеш. Бетәргеч, бір 10 балдан 5,5-6 шул шама. Бик үләксә дә түгел, бик искитәрлек тә түгел. Цилиндрлар кырылган, ләкин бик котышкыч түгел. Шәйшәм дә, ятып йоклыйм. Иртәгә хәтле җәмәгать. Тәнәбит таплаган. White Spirit салдым да, һәр карыйм. Кайсында тормый. Себебі қойылды. Бұл болтларын қолданған әзгіне торттырдым. Динамометрик ашқыш білен башта 3 ньютон метр момент білен тартып шығам бүтінісін. Мынамда тәртібі көрсетілген. 1, 2, 3, 4. Аннарысын екінші тапқыр шәрелген әлінді. 9-12 ньютон метр білен яңадан тарттырып шығасы болады. Мен аға біраз тұрға мүмкіндік берем, чөнки ара қатламы отырар бәлки, сатылар. Һәм шундан соң 3-ші тапқыр, тагын бір тапқыр 12 ньютон метр білен тартып шығачакмын. Әзір бізге тамғаларны дұрыс иттеріп қойып, бұл йылдызны бір кетірге керек. Бұл тамға мында 3-ші ұзын сызыққа қарап тұрады. Шол қарап тұрады. Яғни біздің 1-ші цилиндр үстке үлі нұқтада. Мұндағы йылдыздағы бір тамға мында қарап тұрға тиіш. Распредні қойдым. Тамғаларын дұрыс иттеріп қойдым көбегенде.
Патрубукларны куйдым, аларны ничек куйганны төшереп тормадым. Сез үзегез алай гына сөгенә аласыздыр дип уйлыйм. Һәм менә бу фиаско, братан. Монда мин аракатлам куярга онытканмын. Ушай кире утаган. Бетте. Моны шулай гына бурасы булган бер нәрсәсез. Ардым, итләндем. Җенем чыгып бетте. Так. Шайтыгыра кирәк. Тәки кертеп булды. Күчкә ярым монтировка кебек әйбер белән. Яңа гайкалар алдым. Бакырдан ахырсы алар инде сары. Үзе контргайка кебек, ләкин бер нәрсәсе дә сизелми моның контрить иткән. Шкун бар. Biraz yana tarttırам. Var demek. Varız. Сцепление. Так. Җәмәгать, ул эшли. Әзгенә иртәрәк куярга кирәк зажигание. Бу соң зажигание. Сәламлим җәмәгать. Сез Шахмакчы каналында гелдәгечә. Әгәр мин бу видеоны куйганмын икән, димәк 1 минутта 4000 рубрикасы дәвам итә. Әгәр куймаганмын икән, димәк мин үземнең лахпитах булганымны бер үзем генә белә торган булачак. Мин бүтән беркем дә белмәячәк. Димәк, һәр нәрсә булганын кыска гына әйттереп аңлатып китәчәк. Видео башланды минем төнне тик торганнан этәргечне сүтә башлау белән. Минем максатым этәргечнең ЦББ-сының аракатламын алыштыру иде, чөнки ул май гыза башлады көннәрнең берендә. Дөресрәге көннәрнең берендә түгел, менә күпмедер вакыттан соң шулай әкреннән башта тирләде. Аннарысын бераз тамчылады. Аннарысын инде агыза да башлады майын башыннан. Шуңа күрә мин шундый карар кылдым, моның аракатламын алыштырырга дигән. Һәм уңайлы вакыт таптым да, тотындым инде эшләргә. Нәрсә эшләгәнне җәмәгать үзегез күрдегез. Эшләдем, җыйдым һәм лахпитах булуым шунда ки, этәргечне җыеп бетергәннән соң, аны кабызганчы мин чылбырның тарттыргычын куярга онытканмын. Моның өчен аерым лайк һәм аерым мактаулар. Этәргечне кабызгач, чылбыр буш булу сәбәпле йолдыз бераз күчкән һәм дә инде клапаннар сәлам, пешкәк сәлам. Клапаннар белән пешкәкләр бер-берсе белән күрешә. Күпме тырышып эшләгән этәргечем минус. Әйбәт булды. Ул кабынды, ул эшләде, ләкин шундый тавыш чыкты анда. Мин исләрем китте, менә шундый сүндердем. Мин кабызырга курыктым, ләкин бит инде әлбәттә менә тагын кабызып карадым. Тавыш шундый бик тотышкыч, ул аннарысын инде кабынмый да башлады. Һәм миңа тиз арада этәргеч эзәргә туры килде. Мин инде бер егет белән сөйләшеп куйган идем алдан ук. Минем план бөтенләй шундый да, әгәр дә этәргеч бик жүнсез була икән, мин ачып карадым бит инде, әгәр дә этәргеч бик начар хәлдә була икән, мин ул этәргечне алыштырырмын дип уйлаган идем. Начар хәлдә булмаса да миңа аны алыштырырга туры килде. Чыгымнар. Этәргеч белән тартмасын икесен бергә алдым 4000-гә. Этәргечнең карбюратор бар иде, этәргечнең генераторы бар иде. Этәргечне үзем алыштырмадым, чөнки минем шуртым да вакытым юк иде. Машинаны илттек бер бүтән егеткә гаражына һәм ул алыштырды. Ул эшләде минем бүтән эшен. Аңа эше өчен мин үземнең иске этәргечемне калдырдым һәм генераторны бирдем. Тартманы мин саттым 1500-га, карбюраторны мин саттым 1000. Миңа ул этәргеч 1500 чыкты, кыскасы. Әлегә шулар җәмәгать, лайклар, дизлайклар куегыз, белмим, нинди дә булса активлык күрсәтегез инде. Комментарийлар языгыз. Нәрсә телисез, шуны эшләгез. Иң мөһиме активлык булсын. Бу машина минем контент мобильга әйләнеп бара, әкрен генә. Бу машинада эшләр муеннан, эшләнәсе эшләр. Менә моны алыштырырга кирәк, чөнки ул җибәрми башлады хәзер. Кайышлары инде бар. Сатып алдым. Омывайканың бачогын куярга кирәк һәм башка эшләр җәмәгать. Кыскасы, лайклар, дизлайклар шәпегез, каналга язылырга онытмагыз һәм барыгызга да уңышлы көннәр җәмәгать.